Прага ол тарихи килеп чыкты безнең Прагага бару. Бер яктан, чөнки анда безнең актив азатлык коллегаларыбыз эшли, журналистлар эшли. Анда хәзер соңгы вакытларда да безнең якташлар активлашты. Һәм Праганы беләсез, ул Чехия, Европаның үзәгендә урнашкан. Ул бер яктан караганда да якын гына, икенче яктан караганда ул бөтен теге фәннәрнең ниндер мәдәни багланышларның куелган урыны дип әйтергә кирәк үзенә күрә. Һәм шул мохиттә үзебезнең монда балаларны алып барып, анда белем алу, белем бирү файдалы дип уйлап шул проектны булдырдык. Һәм ушыга килеп чыкты да. Чөнки без инде 2007-8 һәм 2010 елларда Прага мәктәбен үткәреп караган идек һәм безнең тәҗрибә бик уңышлы булды. Ул дәвамлы булмады нәрсәдән, аның даими финанслау булмады. Менә хәзер инде яңа министр килде безнең мәгариф министры аңлатты, Праганың нигә отышлы булуы. Иншалла карарбыз. Әле ул теге без шулай дип уйлыйбыз һәм дәвам итәрбез монда. Ул бер генә булмаячак, без аны даими күз алдына китерәбез. Тәҗрибәсен, нәтиҗәсен бергә карарбыз. Безнеңчә башка җирдә дә әгәр үткәреп була дип башка җиргә чакырсалар, без аннан да баш тартабыз иншалла. Нәрсәләр өйрәтү? Һичшиксез без бу мәктәпкә республика үзәгенә карарбыз. Без әйтәбез, бөтен республикадан, ассамблеяларыннан, төрле дөньяда сибелгән татарларны чакырып монда укытырга һәм ниндер проект төркемнәре төзергә дибез, әмма аларны без уйлыйбыз инде үзебезгә республика кирәкле белгечлектә күбрәк тәрбияләргә, өйрәтергә һәм инде ул проектларны, анда башланган ниндер идеяләрне үзебезнең республикада монда тормышка ашырырга. Шуннан чыгып, безгә монда кирәк IT технологияләр буенча белгечләр, безгә монда кирәк гуманитар фәннәр юнәлешендә шул теге журналистлар дисәк тә безгә кирәк алдынгы журналистлар. Менә шул һәм әле без башлап җибәргән вакытта үзебезнең бер укыту программасын тәкъдим итсәк, тора-бара biz башкаларның тәкъдимнәрендә кулап калачакбыз. Җәват абый, Рөстәм Исхаков, Азатлык радиосы. Европада бит кыйммәтләр, карашлар башка төрле. Безнең яшьләр китеп, андагы карашлар белән кайтып, мондагы гомум караш белән каршылыкка туры килмәс микән? Чөнки менә соңгы вакыттагы вазгыятьтә шуны күрсәтә. Ул бик дөрес сорау. Бу аеруча берәм-берәм барган, киткән безнең сәләтле балалар өчен урынлы сораудыр. Алар анасын китәләр, әйтик, ярты ел, бер елга, 2 елга, ул вакытта алар аны күрәләр. Әмма ул теге киң таралган күренеш түгел, барыбер. Башында акыллы булучылар, теге җилкәсендә башы булганнар, алар кайтып барыбер аңлыйлар мәкәтне һәм безгә монда кушылып китәләр. Монда инде без 2-3 атна эчендә бердән булай елмаеп әйткәндә алар бозылып өлгермәячәк. Икенчедән, алар берсенә-берсе бергеп, алар бер төркем булып, һичшиксез безнең тәҗрибәбез шуны күрсәтә инде. Алар монда кайтып, бу эшне дәвам итәргә теләячәкләр һәм дәвам итәчәкләр. Алар монда әле без аны махсус ул теге бер төркем булып монда да проектлар башкарсыннар дип эшләмәсәк тә ул шулай килеп чыга. Чөнки берсенә-берсе күнеккән кешеләр, берсе белән берсе теге каядыр барып якынайган кешеләр, алар монда кайткачтын да берсенә-берсе күбрәк тартыла. Менә шуңа күрә бу һичшиксез безнең тик мохитне көчлерәк итә торган һәм республика ярдәм итә торган проект. Сәләт кешеләр алар актив катнашалар менә гомумән иҗтимагый, сәяси, мәдәни тормышыбызда. Бигрәк тә анда булып кайткан менә журналистлар дидегез, чөнки Европа журналистлары алар бик актив һәм алар ничек бар шулай күрсәтәләр. Кызганычка каршы безнең Россия журналистлары алар бер яклы гына. Ничек бар шулай, кем ничек күрә шулай. Бу якта тава дискуссия үткәреп булды. Менә берәү әйтә, менә ничек бар шулай күрәм ди. Син алай түгел ди. Ул
her kişinin öz dürüstlüğü hem şuna göre onun terbiyeden de kilo bürük almanı kimdir düşürerdi, kimdir aşırardı, kimdir yaşırardı, kimdir şuna göre bu vakaslaydı. Sebep kişilerine gelen vakitte pek bir jurnalist çalışmış var. Hem kübüsü olarak hazırlığında televizyonda şeyi kübüsü de veriyor. Ve jurnalistler arasında. Hazır jurnallarda da, redaktörlerde da benim şeyler yüzlerine iş buluyorlar. Ne şurada yazarlar, hem şurada yaşamaya çalışıyorlar. Biz sebepte bağlılarını şurada bizi bir şey terbiyeler atıyoruz. Ne şurada yönetemez. Korkup durmazsa üst fikrini etirge, ne sebep o okutu muhitte. Şuna göre anda öyle ekip bula oradan kurup, hem şuna öğretiriz. Korkma, ayet üst fikrini. Ondan sonra onlar tırmıştan işi bulalar, anı üzeriz kılıyorsunuz.